Hürmetli mümin Müslüman kardeşler, elhamdülillah bugün yine Seyyidul Eyyem günlerinin patşası bulgan Cuma gününde mine Allah yurtuna jıyıldık. Şuşa meşitke kelgen her adımlarımız bizge ecir savaplar yazsaydı. Ve hem de her bir adımlarımız sayın bizden iki cuma arasında kılgan hata ve kimşiliklerimizni rahmeti bilen gafu eyleseydi. Hammine bizim bugün kılgan barşa amel ibadetlerimiz kabul bulsa, elhamdülillah kıyamet gününde şunun ecir savaplarını körüge nasip eyle. Bugünkü vaazimiz cemaat bizning ömrümüzde turmuşta en zor vakialarının birisi bulgan nikahka bağışlangandır. Nikah. Şunun hakkında biz bir neçe ayet silah ötürübüz Kur'an-ı Kerim'den. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu ve teala ayette Kur'an-ı Kerim'de وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. Allah Teala ayette Kur'an-ı Kerim'de из знамений Аллаха, что Он сотворил из вас самих для вас жен. Yani Adem Aleyhisselam'ın kaburgasından Hava barlıkka kelgen idi. Allah сотворил для нас женщин, жен. Allah сотворил нас парами, как все на свете. Ир киши бар, хатын кыз бар. Менә без bir вакытка җиткәч никахлашабыз, гаилә корабыз. В чем смысл никаха, создания семьи? Иң беренче Аллаһ әйтә: «Литаскуну илейха». Гаиләдә ир кеше хатын кыз янында, хатын кыз ир кеше янында тынычлык, рәхәтлек, җылылык тапсын өчен, чтобы мы друг у друга нашли спокойствие, радость и теплоту. Вот с этим намерением мы и создаем семьи. Коръән әйтә шулай дип. Чөнки гаилә учагы шундый тынычлык учагы булырга тиеш. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Аятның дәвамын Аллаһ әйтә: сезнең күңелләрегезгә мәхәббәтне мин салдым ди. Оказывается, любовь по отношению к женщине, у женщины к мужчине не принадлежит нам. Любовь не вырабатывается ни головным мозгом, ни печенью. Коръәндә Аллаһ әйтә: күңелләрегезгә мәхәббәтне мин салам, внушаю в ваши сердца любовь именно Аллах. Поэтому, если мы кого-то полюбили на самом деле, это любовь от Аллаха. Аллахтан келген мәхәббәт. Но здесь есть разница, айырма бар. Есть влюбленность, татарча әйткәндә гашык булды ул. Человек может каждый день влюбляться. Это не настоящая любовь. А настоящая любовь, шул ук аятта Аллаһ әйтә: «Ваҗа'аля бәйнәкум мәвадда ва рахма». Шын мәхәббәт бәйләнеп барырга тиеш рәхимлелек белән. Если в любви нет милости к любимому, к любимой, это просто эгоизм. Кайшан кеше әйтә, когда человек говорит: я не могу без нее, без него, это еще пока эгоизм. Он больше о себе думает в этих отношениях. А кайшан кеше әйтә башлый: киендем икән ул, ашадым икән дип, когда ты больше начинаешь думать о возлюбленном, о возлюбленной,
Менә бу аятка туры килде. Мәвәддә ва рахма, мәхәббәт рәхимлек белән бергә барганда гына шын мәхәббәт була. Иң зур мәхәббәт аналарның мәхәббәте балаларга. Самая высшая степень любви – это любовь матерей к детям. Әни үзе киінмәсә киінмей малайын киіндірә. Ашамаса ашамай малайын ашатыр. Вот если мы друг о друге так заботимся, муж о своей жене, жена о своем муже, это настоящая любовь по Корану. Менә шундый җәмәгать ниятләр белән, с такими намерениями, с такими желаниями мы вступаем в семейные отношения. Но не всегда так все происходит гладко. Вот теләгән идем, уйлаган идем, планлаштырган идем. Я думал, что будет хорошо все. Я думал, что у нас счастливая семья будет. Мин уйлаган, ул кыз шундый була, ул җегет мондый була дип. Но не так, оказывается, оказалось. Откуда это все получается и появляется? А дело в том, шунда җәмәгать, Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: «Ва хуликал инсану заифа». Я сотворил людей с недостатками. Фәрештәләр юк безнең арада. У каждой женщины и у каждого мужчины есть недостатки. Никах алдыннан аны без күрмәскә дә мөмкинбез. Перед никахом глаза в эйфории ничего не видят. А после никаха начинает раскрываться. Как хорошие, так и плохие. А мы их не видели. То есть, как говорится, надо быть таким замечательным человеком, чтобы все замечать. Менә җәмәгать Коръәни Кәрим әйтә: «Вабаширухунна биль-ма'руф». Относитесь к своим женам наилучшим образом. Иң яхшы кыяфәттә үзегезнең хатыннарыгызга мөнәсәбәт кырыгыз ди. И что? فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Жавап, ответ. Возможно, вы заметите в вашем супруге, хатынагызда, ирегездә, вы найдете то, что вам не нравится. Була. Например, жықтағанда қырылды екен, например. Аны қоян білесің енді, қырылдағанын. Қолымнан әлләне іш келмей екен. Біраз ялқауырақ болып шықты. Ақшасы да әзір екен. Такие вещи вылезать начинают. А как быть? Аллах айтады: «Фаин карихтумухунна». Если вам какая-то сторона не нравится, не акцентируйте внимание на этом. Бу ягына бик каты игътибар биреп инде, моннан китү ягына уйлап утырмагыз инде. Насади: «Ваядж'аль Аллаху фихи хайран кафира». Если есть у него какие-то стороны, которые вам не нравятся, аның ди хәерле яклары күбрәк ди. Акчасы әз булса да хәерле әти. Хырылдап җыкласа да көне-төне эшли. Балаларын тәрбияли, йортын сала.
аның изге яклары күбрәк ди. Шуңа күрә тормышта бераз җәмәгать сабыр итү дә зур урын уйнап тора. Менә монда җәмәгать мин әйтәсем килә. Көннәрдән бер көнне Гомәр бин Хаттаб радияллаху анху янына килә бер әти. Пришел отец к Гумар бин Хаттабу. Әйтә, малай ди тыңламый, сын не слушается. Гомәр хәлифә, әйдә ди киттек ди малайың янына. Гомәр бу кеше белән бара өенә малай янына. Пришли домой, анда басып тора малай, Гомәр бин Хаттаб әйтә, ник тыңламыйсың әтиеңне ди. Малай әйтә, хөрмәтле хәлифә ди. Әти миңа гел әйтә ди, менә син әти хакын үтәмисең дип. Ты не исполняешь долг свой перед отцом дип әйтә әти миңа ди. Ул ди, әти өстендә бала хакы бармы, юкмы ди? А есть ответственность отца перед сыном. Без күп вакытта малайның гаебен күрәбез, но малай бит бездән сырый алмый, күп вакытта курка, ұяла. Гомәр бин Хаттаб әйтә, бар ди. Әни диләр ул ди. Беренчесе ди. Иркеше, отец, мужчина, если думает о будущем сыне, малай турында уйласа да егет кеше, он выбирает для будущего ребенка достойную мать. Вот коян башлана. Мужчина в большей степени йөри урамда эшли ул. Бала белән, малай белән кем утыра? Хатын кыз утыра. Бу хатын кыз минем малайга нәрсә бирә ала? Нәрсә алган? Икенчесе ди, әти ди малайга ди хәерле исем кушырга тиеш ди. Хорошее наречение. Һәм өченчесе ди, әти ди малайга бирергә тиеш Коръәннән, диннән тәрбие. Әти исендә эш хак бар, малай каршында. Хәерле ана сайлый балага. Хәерле исем һәм Коръәннән тәрбие. Бу малай әйтә, хөрмәтле әмир ди. То, что касается моей матери, то она язычница. Ул ди табына ди жуку скоробею, а жук скоробей була кыңгыз. Минем исем кыңгыз ди. Жук. И мин ди Коръәннең ди нәрсә икәнен белмим. Я не знаю, что такое Коран. Отец жалуется. Гомәр бин Хаттаб берлада әйтә бу кешегә, прежде чем твой сын нарушил твои права, ты нарушил свои права перед сыном. Син үтәмәгәнсең. Шуңа күрә малайың тыңламый. Шуңа күрә сине хөрмәт итми. Шуңа күрә җәмәгать гаилә мәсьәләсендә әлхәмдүлилләh Аллаһ субхана ва тааля безгә куйган гаиләдә хак һәм хукуклар. В семье у мужчины, ир кешенең, есть 4 обязанности. А у женщины только 2 обязанности. Ике генә бар бурычы. Ир кешенең 4. Мин кайвакытта никах укганда сорыйм егетләрдән. Как думаете, какой первая обязанность у мужчины перед женой дим? Әйбәт кенә фикерле, акыллы егетләр әйтәләр, материальное обеспечение. Нормально, правильно, но не совсем. Коръән һәм шаригать. Хөрмәтле мөмин мөселманнар, монда күбесенчә ирләр. Коръән беренче урынга куя «Ва башируһунна бил маъруф».
Стройте хорошие отношения со своими женами. Біз бит ғойләдә жетекші. Жетекшіден тұра отношения. Абдулла ибн Ғаббас радияллаху анху Құр'анның ең яхшы білуші сахаба әйтә, біз де базарға шыққаш де аларға ислямай, когда мы выходили, мужчины во время пророка купить себе благовонь, мужчины, сподвижники, мы покупали благовонь вместе с нашими женами. Даже из-за запаха могут быть неприятности в отношениях. Иркшиге ошибу из, а хатанга ошамы. Они покупали такой благовонь, чтобы нравилось обеим. Миңа даши, сиңа даши. Су бигейбет. Шулук сахабалар әйтәләр, без нинди иң матур сүзләр бар, шул сүзләр белән үзебезнең хатыннарга әйтәдерик ди. Какие самые лучшие слова есть, так мы выражались и обращались к нашим женам. Шуңа күрә беренче урында отношения. Коръән әйтә: «Ва баширухун» — это әмр. На втором месте ир кешенең Насади Аллах субхану тааля: «Ар-риджалу каввамуна аля ниса». Мужчины те, которые обеспечивают свою семью. Без гаиләне алып баручылар, без ашатучылар, эчерүчеләр, бездән тора аларның киемнәре ашавучы ирләр. На третьем месте у мужчины нинди хак бар? Менә җомгага килдек. Менә ирләргә җомгага килергә обязательно, ваҗиб. Для мужчин обязательно посещение җума. Для женщин нет. Ни өчен? Менә без вәгазь тыңлыйбыз да, прослушали проповедь, өйгә кайтабыз да, өйдә гаиләгә әти сөйләргә тиеш вәгазьне. Дети и жена должны слышать от отца и мужа вәгазь. То есть отец еще дома, и он воспитатель. Третий. Ә бездә кайвакытта киресенчә, хатыннар безнең йөри мәдрәсәгә, кайталар да ирләрне өйрәтәләр, а когда хатын кыз сөйли, у мужчины включается система, автоматическая система самозащиты. Хатын сүзен кем тыңлый? Аллах та шуңа куйган, җомгага сез рисез, сез гыйлемлерәк булырга тиеш, кайтып сез сөйләгез. Дети воспринимают больше от отца, чем от матери. Әти сөйләде миңа, әти әйтте миңа, әти миңа менә бу дуганы өйрәтте. Менә хикмәт нәрсәдә. Третий, өченче без тәрбияче. Четвертый, Коръән-и Кәримдә Аллаһ әйтә: «Я аyyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara». Эй мөмин мөселманнар, үзегезне һәм үзегезнең гаиләгезне уттан саклагыз. Берегите себя и детей и семью от огня җәһәннәмдән. Нәрсә ул? Малай минем нәрсә кигән, нәрсә ашый, кем белән дуслашкан, кем белән йөри. Некоторые родители, отцы, не знают, в каком классе учится сын. Барганы юган. Кай вакытта родительский собраниега хатыны бара алмаса, авырып калса, мискин ире әтисе барса, эзләп йөри мәктәптә, кайсы класста укыйсың әле безнең малай ди. Белми ул аны. Булган да юк. Шуңа күрә әти белергә тиеш, бала нишли, кая укый, нишәлегә укый, кем белән дуслашкан, кая киткән, ник кайтмаган. Отец должен знать. Менә бу җәмәгать ир кешенең хаклары һәм хатын кызныкы җәмәгать икәү генә. Хатын кыз булырга тиеш гаиләдә прекрасной женой и прекрасной матерью. Бетте. Если жена, хорошая жена и хорошая мать, перед Аллахом она уже все свои права и перед мужем
выполнила. Ең хәерле хатын бола білу, хәерле хатын һәм хәерле ана. Менә җәмәгать, мин әйтәсем килә вакытта кризислар була инде ул гаиләдә. Мине чакыралар инде мөселманнар, гаиләдә хәзрәт килегез әле, у нас дело дошло до развода дип мин барам мөселманнарга. Полчаса слушаю хатынын, аннасын сөйлей ярты сәгать ире, аерылырлык бернинди сәбәп юк. Мин хәзер шундый фикергә килдем инде. Ссоры неизбежны. Теперь учу, как правильно ссориться. Если было неизбежно, Коръәндә Тәхрим сүрәсе пәйгамбәребезнең дә гаиләсендә булган кризис. Он его разрешил, Аллаһ рәхмәте белән. Беренче чиратта әйтәм. И нам всем это касается, ребята. Между мужем и женой должен быть Аллах. Многие семьи это пренебрегают, но и не понимают, как это. Ничегенде хәзрәт, ир белән хатын арасында Аллах булырга тиеш дигәндә, мин әйтәм, ир кеше, мужчина, чтобы приблизиться к Аллаху, он должен это делать теми деяниями, которые он совершает по отношению к своей супруге. То есть, хатынына изгілік қыла-қыла Аллахқа якыная. Например, ашарға алып қайта, киім алып қайта, не просто так алып қайта, мә киін деп. У него намерение, пусть Аллах мною будет доволен, что я обеспечиваю свою семью. Ортада Аллах. И ортада Аллах деген сөз, ир кішеде, хатын қызда боятся Аллаха вредить друг другу. Хатынға қатайтсам, ирге қатайтсам, Аллах тәлә мине ғазаплы деп, должны думать. Гаиләдә Аллах булса, многие кризисы можно решить наилучшим образом. Но мен җәмәгать әйтәм инде булай дим, мин карыйм да вакытта, нәрсә булды дим? Ире кайткан, малай җиткерә, кашляет ребенок. Ире сорый, ник авырый ди? Менә урамга чыккан иде ди. Нәрсә киеп чыкты? Менә бу куртканы кигән. Ник бу куртканы кидердең? Хәзер салкын, менә моны кидергә кирәк иде. Иринде әйтә. По факту булар выяснять отношения. Малай авырый, куртканы хәзер кидергә кирәк дөресен. Всё. Жена поняла, что она совершила ошибку. Бу куртка ярамый, бу куртка кирәк. Хатын кыз аңлады инде. Юк. Чтобы закрепить, улайтя, у тебя и мама такая. Әбиң дә шундый синең. Апаң да шундый. Сез бала карый белмисез. Бөтен нәселегезне беләм мин. Зачем? Зачем? Нәрсәгә кирәк? На личность переходить зачем? От куртки к личности, к родословной. До бабушки доходит из-за куртки. Яра ярдың икән менә монда, аны кире ямап куя алмыйсың. Диндә можно разобрать факт, но дальше не идите. Поняли? Поняли, киттек дальше. Менә җәмәгать үземнең вәгазны тегәлисем килә Коръәндәге бер кыйса белән. Җахилият заманында, во время невежества, был такой вид талака, называется зихар, а слово захар – хребет. Әгәр дә ир кеше, мужчина әйтә икән хатынына, ты для меня как хребет моей мамы, бу була шундый талак, бу хатын икенче ир кешегә кияүгә дә чыга алмый.
иммінің да хатын түгіл. Она прислуга всю жизнь у этого мужчины. Шундай болған талақ жәһәт вақытында. Шундай матур ғана ғаилә яши, балалары бар. Хатының исеме Хаула бинту Сәләбә, иренең исеме Аус ибн Самит. Матур ғана ғаилә, балалары бар. Бір күнне бұлар әрләшәләр. Поругались. И муж ей говорит: ты как хребет моей мамы. Фактически был талак, как рабыня. И ире шығып кетейден қызып, нешли хатын қыз? Вот вам 7 назидания. Расулыбыз әйтә, иң ауыр вақытта дей, Аллах әйтә, фастаину бис-сабри вас-сала. Иң ауыр вақытта дей, сабыр бол да һәм намаз оқы дей. Кто из нас, когда кризис в отношениях, думает о намазе? Намаз оқыра керек. Бу хатын 2 рикат намаз оқый. Намаз оқыда тұра, сыры Аллахтан: я Раббым, ярдәм ет дей. Теге ир кеше кайтып керә дә әйтә: Аус ибн Самит, әйдә дуслашыйк дей. Юк инде, дуслашмыйбыз дей. Потому что син миңа әйттең талакны. Хәзер китәм ди пәйгамбәр янына. Пошла к пророку. Самое интересное. Пәйгамбәрбез утыра Гайша белән. Она заходит к пророку. Гайша радиаллаху поняла, что у нее очень интимные секреты. Чуть-чуть отошла в сторону Гайша. А ул кала пәйгамбәрбез белән, это женщина. Әйтә: я Расулулла ди. Минем ирем ди әле генә миңа ди зихар әйтте ди. А в это время еще зихар не был отменен в исламе. Не отменен. Әйтте зихар ди. Пышылдап шәшәләр. Расулулла әйтә: ну все ди, син талак кылынган ди. Я Расулулла, нишегенде мин талак кылынган, балалар белән ничек яшибез ди. Но ди, син талак кылынган бит, әйткән сиңа ирең ди. Эта женщина говорит: я Расулулла, я этим не успокоюсь. Я буду жаловаться на Аллаха. Я буду жаловаться на Аллаха. И это я Аллах. Рядом с пророком сидит, говорит: я Аллах, разреши мою проблему. У Аллаха нет невозможного. Тупик это у нас есть, у Аллаха тупика нет никогда. Инна Аллаха аля кулли шайин кадир. Даже если пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, что син талак кылган, она говорит: я Аллаху пожалуюсь. Аллах бар. И в это время Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям начинает принимать откровение. Гайша әйтә: я вижу, что он начал принимать откровение. И шуннан соң Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям сөйлей башлый: бисмиллахир рахманир рахим. قد سمع الله التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Это первые аяты из суры Аль-Муджадиля. Сура Муджадиля, припирающаяся женщина, называется исме. Гайша әйтә, бу аятның мәгънәсе: Аллах уже услышал эту женщину, которая пришла жаловаться на мужа, и потом она стала жаловаться на Аллаха. Аллах услышал ее. Қарағыз, нешейттіріп ғаиләні сақлай. Как она борется за семью?
Ничек гаиләне сакларга тырыша? Гайша әйтә, мин ди ишетмәдем, я не слышала, что она говорила пророку, но Аллах услышал. Карагыз. Рядом сидит, не слышит. Аллах слышит. Я уже услышал эту женщину. Шуннан соң Аллах Тәала әйтә, во втором аяте, икенче аятта бу сүрәдә, әгәр дә ирләрегез сезгә әйтсә зихар дип, если он сказал, что ты для меня как хребет мамы, то есть искупление. Әйтә Расулыбыз бу хатынга, пусть твой муж освободит раба. Первый. Бу хатын әйтә, юк акчасы. Акчасы юк. Он не может. Тогда Аллах Тәала Коръәнда әйтә, если не может, то пусть 2 месяца соблюдает посты. Эта женщина отвечает пророку, Аллах отвечает ей. Удивительно. Аллах әйтә, авасады 2 ай тотсын уразады. Я Расулуллах тота алмый, сәламәтлеге юк. Нет здоровья, не может. Аллах әйтә, если не может, пусть тогда накормит 60 битников. Юк андый акчасы да моның. 60 кешене ашата алмый бу. Тогда Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям шыгада, вот сиңа бір кәрзин хырмә, кәрзин фиников, отдай ему, пусть накормит ты. А еще одну корзину ди, бу хатын әйтә, я из себя добавлю ди. Берегут семью. Балалар бар, ыныклар бар. Шуннан соң җәмәгать, гаилә саклана, бергә яшиләр. Бу хатын, она очень постарела. Әбигә әйләнә. Урам буйлап бара, таяк белән. Тогда уже не было пророка. Был Гумар бин Хаттаб. Гумар бин Хаттаб халифа. Идет с большой делегацией, зур делегацией белән бара. Бу әби бара. Әби әйтә, эй Гумар ди. Гумар килә дә башын иеп тора әби янында. Сөйләшәләр бу әби әйтә, ярар ди. Гумар ди, бар инде эшләрең белән. Там один говорит, Гумар, у тебя такие гости, и син бу әби янында нишәп тордың ди. Это та женщина, которую услышал Аллах. Әгәр дә ул көне буе торса, мин көне буе басып торам янында. Только буду отлучаться на намаз. Менә җәмәгать, Коръән, сура Ал-Муҗадила, гаилә саклау аят сүрәсе. Сабыр булырык. Үзебезнең биргән Аллаһның биргән ниғмәтен саклыйк. Гаиләләрне нык кылыйк. Ирләрнең кулында күп вакытта шушы мөмкинчелек. Аллаһ субхана ва безнең һәммәбездән разый булсын. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim was sami'ud du'a.